Хәбир Ибраһим. Килермен җаным. Ул шагыйрь иде. Ул Әнсарны да шагыйрь итте. Шагыйрәне җанлы ул сәер кызыгай инде күптәннән дөньяда юк. Тик шулай да аның әйткән һәрбер сүзе, һәр хәрәкәте мәңге онытылмаслык булып Әнсарның күңеленә кереп калган. Розалия. Розалия. Әу йылдызым, сине үбәргә ярыймы? Юк, бәгърем, ярамый. Нигә? Яшьтән үк бәхетсез буласым килми. Без синең белән кайчан бергә булырбыз соң? Бер кайчанда. Яки? Розалиям, син бүген кайда буласың? Университетта, дәрестә. Әгәр дә анда таба алмасам, сине каян эзләргә? Күктән. Кызлар белән таныштың исә, аларның күңелләрен күрер өчен дискотекага, кинога, ресторанга бармыйча котылып булмый. Ләкин бу тормышның кызыклары, аның рәхәтлекләре нигәдер Розалияны кызыктырмый, кызыксындырмый иде. Тәүге тапкыр очрашуга ул Әнсарны бөтенләй икенче тарафка, Казан Кремлен карарга алып китте. Кремль стеналарын бер кат әйләнеп чыккач, алар Кремль янындагы кечкенә бер бакчаның эскәмиясендә утырып ял итеп алдылар. Розалия бик кызык итеп Сөембикә манарасы, Бөек ханбикә турында сөйләде. Көзге сары кызгылт яфракларга түшәлгән, куак башлары тигез итеп кыркылган бу бакчага алар әле шактый йөрделәр. Шунда беренче тапкыр үбештеләр. Әзмәс шигырьләр язгылап, күп кенә редакция ишек төпләрен таптарга өлгергән, шулай да бу шау-шулы калада үзен бик нык ялгыз сизгән Әнсарны Розалия белән аның бер туганы таныштырган иде. Теләсәң, мин сине бер акыллы, шибәр татар кызы белән таныштырам. Тик караны, ул әле яшь, кыз кеше, рәнҗетә күрмә. Мин аның анасын бик яхшы беләм дип кисәтеп тә куйган иде ул. Розалия әнисе Фәһим апа белән Казан каласының нәкъ үзәгендә, Бауман урамында яшәп яталар иде. 50 яшенә кадәр укытучы булып эшләгән, узган елны гына ирсез калган Фәһимә ханым нигәдер кырыс һәм холыксыз булып тоелды Әнсарга. Әйе, бер дә елмаеп каршы алмады ул аны. Хәер, төптәнрәк уйлаганда, ханымны да аңларга була иде. Чөнки Розалиядән дә якынрак, газизрәк кеше юк иде аның өчен. Газиз баласын юлдан яздырырга яисә якын араларда аңардан тартып алырга җыенган һәрбер ир затын ул үзенең яшертен дошманы итеп сизә сыман тоелды аңа. Бу танышудан соң нәкъ 2 атна вакыт узды. Шул арада бер-берсен ошатып, яратып өлгергән 2 яшь йөрәктә назлану, якынаю теләге дә туды. Бер көндә Әнсар Розалияны кунакка чакырды. Калага килеп әлегә кадәр җүнле эш таба алмаган, булганыннан канәгать калырга мәҗбүр Әнсар эшчеләр тулай торагында киз утыра иде. Анда вакытлыча бирелгән, ятып йокларга урыны булган кичкенә генә бүлмәсе дә бар иде. Кунакка да шуны кияүгә чыгуга тиңләгән, егетнең тәкъдименә артык җитди караган, моңа кадәр һаман да ризалыгын бирмичә йөргән Розалия ниһаять ризалашты. 17 гаиләгә бер кухнясы, бер бәдрәфе булган 2 катлы бу иске тулай торакның авыш баскычыннан бүлмәгә күтәрелгәндә, алар икесе дә монда яшәүчеләрдән ниндидер ятсыну, читсену хисләре кичерделәр. Тәмух ясын хәтерләткән, бөтен гомерләрен газ плитәсе янында үткәргән, бер-берсенең гайбәтен чәйнәп, данын саткан тулай торак шәүләләре менә аларның каршыларына килеп чыгарлар да, бармак төртә-төртә көләрләр кебек тоелды аларга. Баскыч белән озын коридор арасы сират күпре булып күренде. Бар тик кешеләр күзеннән исән сау кытылып, Әнсарның бүлмәсенә кереп бикләнгәч кенә иркенләп сулап куйдылар. Әнсар яшь кенә егет булса да, хатын-кыз күрмәгән, сөймәгән кеше түгел иде. Яшь сылу кызларның күңелләрен яулау өчен вакытын да, акчасын да кызганмаган егеткә бүгенге очрашу да гадәти булып күренде. Гадәттәгечә ашыга-ашыга табы нәзәрләргә тотынды. Розалияны түргә уздырып җибәрү белән тиз генә кухняга чыгып чәй кайнатып керде. Истәлекле очрашулар өчен генә саклап тоткан бер шәраб шишәсен, шуның янына куелышлы төрле тәм-томнарны өстәлгә чыгарып тезде. Ләкин Розалия өстәлгә якын да килмәде. Тәмле шәрабтан авыз итеп тә карамады. Ул Әнсардан утны сүндерүен үтенде. Әнсар утны сүндерүгә үк Розалия ашыкмыйча гына
шишенә башлады. Шиксез бер соклану белән дәртле хисләр кичергән Әнсар кызның шишенгәнен тын да алмыйча көтеп, карап торды. Кичке эңгер-мәңгерле ярым караңгы, ярым шыксыз бүлмәдә Розалия күктән очып төшкән бер бәхет кошы сыман күренә иде. Өстәл янында утырган Әнсар үзе дә сизмәстән аңа таба атлады. Син минем турыда начар уйламыйсыңмы? Синең хакта мин начар уйлый аламмы соң? Син генә миңа үпкәли күрмә. Әгәр дә мин сиңа үпкәләсәм, син мине монда бер кайчан да күрмәгән булыр идең, диде Розалия, башын түбән ия төшеп. Мин бит үзем теләдем, ишетәсеңме? Үзем теләдем бу төнне. Розалия, дәшмә, бер сүз дә. Кил, яныма.